ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري Vahlul gugdetem milli seni yafqahu qawli. Barlık maqtaw bir Allah Teala'nın özüne gəna bolsun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e kumul tulab çıkan salavat şeriflerimiz erişseyi. Esselamu aleyküm, rahmatullahi ve berekatuhu. gaziz din kardeşlerim. İmam Ennevabi'nin 40 hadis Узи бізнің дарисімізні Аллаха Таилага тавакал қылып, Аллаха Таилага ердемістеп башлийбіз, инша Аллах. Хадис, мусульман ғумырінің қағылсызлығы. Габдула Ибн Масгуд, Ради Аллах, ревият қылна, мен ішиттим, Аллаха Таилага нүн істісіннен дей, үш шырағну санамағанда, кімдэ кім, Аллаха Таилага башка, ғамәл ғибадат қылғанға ұзат жоқ алла өзегенә мұхаммәд саллаллаху алейхи аның елшесі аның құлы деп айтты екен дей бұл кешенең қанын құю ол кішінің өтіру тыйла. яғни міне әлі іске тілге алынды үш шырақны санамағанда ол шырақлардың біріншісі үйленген зина қылуы шет ерлер жан җан белән түләгәндә ягъни өлемгә өлем белән язап бирелү. Хаксызга бер кişне үтергән икән, хаксызга сене шушы өлем язасына, өлемгә өлем белән түләу. Һәм икенчесе, кişи бер кişи диннән чыкса, ягъни веростомик бизне тирмәткәндә мүртед булса, иә, бу кişи язауга тартлаша, өлем язасына. Бу сахих Бухари хам му슬ым җыентыгына килде. Хадиснең әһәмияте Әлеге хадис Исламның законнары чыгара торган санала. Ибн Хаҗәр Хайтами (радиоллаһи аитакан) әлеге хадис иң әһәмиятле нәрсәгә кеше тормышына караганга күрә әһәмиятле нигезләрдән санала диген. Чөнки ол кешенин гүмөрне саклауны нигез итеп күрсәткән. İslam'da nersa halal, nersa ruhsat er, edilgen, er, er, ya nersa haram ikenini anlata bu hadis. Hadisini anlau, Müslüman kumbirinin qağılsızlığı, Allah-u Teala'nın başqa ilahi yok, Allah-u Teala uzigine sallallahu aleyhi ve sellem, Allah-u Teala'nın kulu, Allah-u Teala'nın işisi deyip yani Allah'ın birliğini tanıdı, Peygamberimizin ишекен таныды, ол кеше саклау астына алына. Ул кешене үтергә ярамый. Бер кемгә дә аның қанын қою, аны үтерү рөхсәт ителми мәхтәрәм җәмәгат. шушы бөек кәлиманы әйтте икән, әгәр дә инде кеше үтерди икән, шушы иман кәлимасын әйткән кешене Аллаһ каршына бу улуг гынаклы була. Чөнки кыямат көндә син моның өчен җавап бирәчәксең. Ул бит ислам дине кабул итте, иман шахадат сөзен әйтте. Шуңа күрә аның قانны кыю, аны үтереу кыйла. Мухаммад Гали ас-Сане өзен бер хадис шарифинә айтты, Аллаһның исесе мусламан кешенең дә قانны да, дә намысы, виҗданы да дә. Әйе, аның гымридә башка мусламанга харам санала, ягъни башка халыларга тиеш түгел. Мусламан кешенең мусламан кешегә. Лә без да билергә тиеш.

кәлимәсе әйтте, минем хақ расул икәнне таныды, ул үзен құтқарды дейді. Үзенің қуанын, яғни үзенің ғымбірін құтқарды үлемден. Үшы үш нәрсенің бірсі, аңыр әуіште хақсыз кішіні өтіру. Әгеде кіші аңыр әуіште, бір кішіні өтірсе, bu әуіште бұл. Сұншайны түгіл, біліп аңыр әуіште кішіні өтірсе, бұл кішіге шариғатып тарафынан аңа Улем язасы каралган. bunu хакта Allah Раббыбыз куркытып әйта, хәтта Рамаи Урузу 4-нче Майда сурасының 93-нче аятында әйта, бер мөмин ди хақсызга ди, икеше бер мөминне үтirse ди, үтirse, аның язасы мәңге джаханнамда қоллан һәлде ди, аузу биллаһ. Һәм Аллаһу Таала бу шу кишене үтүрешегә инде мөмин Allah Teala aşılandı, Allah Teala ona lağnat kıldı dey. Hem ona ahirette uluğ azabını hazırlayıp koydu dey. Allah sağlasın. Şöyle yok Allah Rabbimiz Azze ve Celle Bani İsrail'in 33. ayetinde iska düşürür. Şuruş haqta. Allah ötürünü haram etken kişini ötürmek izdi. Rabbimiz ayıta Allah Teala kimini haram etti ötürünü? Onu ötürge koşmayı. Qoş, ötürmek izdi. Allah Teala ırsa diyor. Мәгәр дә Раббым зәйтә үтерү тиеш булганны булса гына үтерегез дәй. Ягъни кимнәрдән рөхсәт итлә Раббыбыз үтерүне? Шәригат законнары буенча Аллаһ тән рөхсәт итү буенча Куръанда әйткәнчә, ягъни ире була торып та зина кылган хатынны ие. Ире була, никахта ире бар. Зина кылды кан хатын ага үтергә рөхсәт итлә. Шулай ук диннән чыгып мөртәт булган кешене диннән чыкты, вирастып булды. Шулай аны үтерүе рөхсәт ителә шариғәт төзү буенча, яза аларга карала. Шулай юк, кеше үтерүшегә яза тиеш буладыр ди. Яни мөртәт булды, зина кылган хатынга һәм шушы кешеләрне рөхсәт итә Раббыбыз. Һәм диннән чыккан мөртәт булган кешеләрне рөхсәт итә. Шулай юк, берәү ди, хаксыз, зулам белән үтерелсә ди, бер кеше Otırılган кешенин ди валисына якинынга ихтияр бердик ди Роббуз айта. Яни yani, шушы марахунын якинына валига телесе отырушыны отырсын ди, шу кеше отырган кешенин иясесен ди, отырсын ди. мал алсын ди, бу күп. Телесе гафу исен ди. Ләкин бушларда шиктан үтмәсен кеше Бир кеше урна Яки мал алса да

Мал бөлшәләр, байлык бөлшәләр, 100 тәңкә акча өчен кешене үтерәләр. Ничек чебенне шапалак белән бәреп үтергә кебек. Нәрсәгә дә санаң билар. Менә нинди заманнарга килеп җиттек кеше. Менә бу нәрсәне аңлата Аллаһ тәгаләдән курыкмау, динсез, юлсыз яшәү. Аллаһның фәрманнарын буйсынмау. Үлдең дә битте ягъни бу тормыш белән яшәү. Хайванны образ җизен белән. Әгәр дә кеше Аллаһ тәгаләдән курыкса, хакыйкый курыку белән, хакыйкатта исә, ул шуның Жанны кыюга, кишене үтүрүдән тыйылыр иде, куркар иде. Бу кызганычка каршы, айтам би шундый без авыр ушам гыятта яшаганы күрә, бу мөмкиндә без шушы о ямсыз күрешләрнең шахитләре без, үзебез булып торабыз. Телевизорны ачсагыз, бу мөмкиндә ай, перехватта нәрсәне күрсәтәләр. Слово слово после шайтан Һәм пиҗак ала да шунда сабут Һәм һәм бу кеше үле. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтеп калган хадисләр берәм-берәм бу көндә баралар мөхтәрәм җәмәгать. Кыямат алдынан, Аллаһын истәйтте, кыямат итмәс ди, үтерүче ди, нәрсә өчен кешене үтергәнен белмәс ди. Аузы билла. Нәрсә өчен Сорасам, менә корреспондентлар анда интервью. человека,

шлега бирелми. Да шуңа күрә свободный, ләса ниш ниш исекле, ләса утырачы шебенә шапал утыра бирә хашу там бу бу дигә кү. Да шундый хәлият хәзер. Кызганча каршы. Әгәр дә ислам шариаты буенча шушы худуд, бу худуд дигән тарафыннан яза бирелүне. Бирә урласа, аның кулы кискәннәр. Бирә кеше балдырса, да шулай юк. Зина кылган хатынга Ташатып үтергәннәр. Менә хакта Алдан айтып үтербез. Шулай ирәстөлмик динәсә кошинны үлемгә дәсә белән ясавалаганнар. Шәдигат тарафыннан шушы менә кыссат билгән, ягъни ушалу, قان-гоқан, үлемгә үлем. Менә шундый нәрсәләр булса бүгенк инде Шәдигатев Ислам Шәдигатынча. Иә, бүгенк инде җәмгыятьибездә үтерләр, зина кылулар, кишемәләр, урлаулар азаир иде. Хәл бу кини кайбер жахиллер, наданнар. Менә ислам шариғаты ул урта гасырдан теге кыргый цивилизация алына калган хөкемнәр, ягъни без аның килешәсе килмейди. Ну асы килешәсе мы это двое право. а то Проблема анда түгел, килешү килешмәүдә. Менә монда Аллаһ Куръанда язган, без шуны үтергә тиеш. Сен башыңда проблема, һәм калыбыңда проблема. Аллаһ Раббы без әйткән Тө булну закон, без аны үтергә тиеш. Шариғат законнары тарафыннан Әйе. Килешәсем, килешмисеңме? Бу синең нәпсеңә кагыламы бу шариат законы юкмы? Нәпсең сыркен су күтәрәме юкмы? Әтә другой проблема. Менә шуңа күрә бүген көндә бик шабашны, как комматканы анархия, кеше дисектри, шуңа кеше үтерәп җири. Әйе, лаган яза булса да ул аз карала яза. Әгәр шулай итеп тиешсез наказание по полной катушкалса, ислам шариатына күчәткәнсә, Әйе, җәмгыятьтә иманым камил. Аллаһ исмәтә. Валлаһи биллаһи таллаһи. Җәмгыятьтә күзгә күренеп, сагыр җәмгыятебез төйәләр иде. Ислам дине мә яшәсә, чәшәк атырый. Җәмгыятебездә тынычлык, кардәшлек гадиллек булыр иде. Җәмгыятебездә бузыклык, ягъни үтерешләр, кылулар, кеше башы, кеше каны кыйлар азаир иде. Әмма ләкин кызанча ислам

Би аз шарақтагдар. Сикйендә ишергә ярамый. Истенкә сезне сок тарашаклар сиңа. Сартыма кырып камчы төшечек. Әйе. Исэн калсаң, бу шикәсен килми. Менә ходут алар салиат тарафыннан яза берле. Урлап тотылдың икән, сит йортыңнар 25 дан динарны арттып китте икән. Холыңны кисешекләр. Әйе. Урлар алны уйлысаң, урларгамы, юкмы? Менә кешне үтердән хақсызга, өлимле өлим җазасын сеңгә Dinle çıktın, mertet buldun, biraz tutmuyor. Şu ayı sana ulim cihazı var Allah. Ne uylanır idin. Ne anda türmeler, bizde kök peri polnuyun tügel, bizde peri polnuyun. Türmeler, анда anda oturganlarına da faydalı. E anda şıkkaş, erkek şıkkaş. Ulan bar işle, uz, uz, e, günah işler, yavuz amellerin. Eğer işe tamam indi, işe bilse, Тормада анда утырганда гына аларга анда бүгүнкүндө файдасы бар. А муну чыккасын ишлейп анда. Мына карабилдеринде анда, анда айтамыз полицейскалар ат бизде де Анда кишү түрлөр жок практически, жок. Все белегүлөр, яны закон бузуулар, ие, женешлер жок. Мына шу акыр анда тормадар пустой. А бизде булган. Мына өзүңүз фикерлегез инде. Кайсы шаригат боюнча ислам шаригатымыз яшау? кишилик дунёси учун хайрлими? Алла инде шушы, бугун кундаги шушы, иблис шайтан қотурту боюнча яшау хайрлиракми? Ничек кына көрсөтүп атырсалар да кыргы деп ул тиги васта кабилар, жахиллар кыргы туга ул элек тиги орта гасырдан калган язулар туга худуд. Бирок Аллах Таала Куръанда ашык этип жазылган. Нәрсе үчүн Нинди генә фашлыйлар өчен. Менә бу әле шыратның берсен генә без әйтеп үттек. Калган икс турында иншалла шулай аңлатып үтәрбез. Икенчесе Никахта булган килеш зина кылу. Яны никахы бар. Киши мухсин икән, яны мухсин дигән никахта булган, акыллы балигатка ирешкән, акыллы киши халал юл белән аллаһ рөхсәт юл белән никахта булган түзгән союз никах ике арада хатын белән ир арасында никахта киенчә килә ир кеше хатын кыз зина кылды икән чит ир белән чит хатын белән аларга да үлем жазасы шариғат тарафыннан каралган яни ислам зина үтеү тиешле булыр бүгенге zinaçlarga bir nindi zina de şuayı orak şuşlarga zina kılışlarga яза nindi de yaza verilmene göre o bugün künde şaşak ata bizde. Ayı. Şaşak ata bugün künde ne işin yaza yok. Eğer yaza verilse mene şuşu hudut şariqatta yaza verilse nakazan verilse İslam şariqatı bu işe. İmsin tarafından yatsızlar, kabahatler şunda basıp

Иманны бу акча әйтер дә, ишкәрә кирәп ятырды, ярсызлар дип әйтә, шушы заманда килде. Открытый кешедән ялмы ширканмый, шушы кабахат эшләренә бүген эшләп пожалуйста, бу никахта булган зина кылган кешеләргә шушын диюк. Зиналар хөкем булса, яфа булса, аларга яза булса, аларны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи заманында бу бу хәл булды. Әйе, заманында Гамит кабиләсеннән бер хатын зина белән тотыла. Яни ка хабар ул хатынның ирдә. Һәм ул зина белән тотыла, һәм зина белән тотылгач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи аны үлем җәзасына хөкем итә аны буйра. Анас бин Малик радиллаһу анһу әйтә, барды, аңа ди бу хатынга әйтте, үз хатасын, үз айыбын танысады, ди, зина кылганын ачыкланса ди, әйтәнсә үз хатын ди ярдә. Аны Иң Бу хаты өзени хатасын ебен таны, зина кылган әйте. Анасы мине малик радияллаху анхунда. Хәм шушы Гамид қабиләсендәге булан кишләр бу хатынны таш белән атып үтереләр. Не, забивайт дип ташлар белән. Ну хазир инде пирәмә сагыр заманда, инде гомерүздә 1400 елбыз, хиҗри ел белән яшибез. Хазир андый язалар каралмый инде. Әгәр дә язалар белән бүген

Анда Везувый вулканын Помпей шахар үстінде Аллах Тәлі шушыны шушы вулканы шо атып, үстіне метеорейтін дар нелер яңғырла яудырып, шушы лут қауымын, яны Ебрай Фәрішті аны тамыры біне шушы жеріні, шахарын, шахарын өмеш тамырына құбарып, хауаға мүлік кетіп, верік дұным әйлендіріп шушын ташылы, хәм бүгін күнде мінер бу шахар үлі дейінгіз мертің астында ята

на чем мать родила. Нинди пост за колган, нинди кабахат, нинди мирский, богомирский, нинди шлеган вахата, нинди пост за богон, Аллах те аларны лягнет клуб утирган вахата. Хам шуши халда тана катар кадрган, шуши вулкана шал абшикан, алар шлеган кадрган, шушы шу халда алар застыли катар кадрганнар. Мене археологлар азаптлар шуши хаумнинг, бул хаум лудгалей заманда була. Лудгалей селем тарихларда Ибраһим алейхиссалам туганы була ул. Хәм фәрештәләр килеп шушы халык китә бу кавымны. Шулай ук 2006 елда без беләбез, нинди цунами булды. Индонезия ярым тарауында. Шунда ярым шәре голы ялангач пиләләрдә шит ир шит хатын белән яклай баттылар. Пансионатлар төзүләр шунда яркырында. Алар бизнес төзүләр. Алар шуңардан бизнес алдылар, бу әшәкке бизнестан, пропитание. Аллаһта миз мигем мәхтәрәм җәмәгать. Мигем Ай, үзе дә белмәдер, как джин бутып килнычаккан кебек. Ай, ягъни деңиз булганып, деңиз ортасында су җибәрде. Хәтта спониктан дәрҗәнин рәсемдә күрендер. Ул рәсем миндә дә бар, мәсҗиднең биләсендә. Иşte 2006 елда бу сулны бу Индонезиядә. Шул дулгыннар рәсемдә язылган дулгыннар бире Аллаһ дип, Аллаһның барлыгын, берлыгын сөйләтеп. Аллаһ утрауга каядыр икенче якка а киресенчә шушы фахишалар янына зина кылып жаткан голый пляж үстүнө кызынып жаткан аллах тәгала ачуландырган шушы богомирский кабахат иштерин эшлеген кишилерге түзүлгөн пансиятларына таба жибәрди аллах тәгала бүтүн түзүлгөн строениялардын ул металларны дейсизби как браков сирла кебек нинди зур зур зданияларды алып ташады, ошондо ғибрат үчүн агачтан түзүлгөн мәчит калды

Биз ни нинди история болған вакыйгалар булсын, нинди генә шакировчы сәбәгать вакыйгалар булсын, ну әмма лекин без гыйбрәт ала алмаган, гыйбрәт ала белмәгән без кавм. Әй, без гыйбрәт юк, сәбәгать гыйбрәт ала тиеш. Алар хәзер шулардан соң менә бу Индонезиядә булган хәлләрдән соң, алар ха Досифор яңгадан шушылар вазапнавидетеп, шу алар ха түтеп аталар ди. Менә шушылар грязный бизнеслар. Хәтта алар урок алып Ну сабак алмадылар. Хәр бер халда сабак ала алмадык шубыз. Сабак алсак уткан тарихтан без. Аять. Гибра алэнсак. Аять. Зөтер идек Аллах шләребезне исла кылыры. Зөөтриде. Шуңа күрә дин ашлары хакында Алла Тага Куръанда да әйтә аларны шушы Алла Таала аларга шушында ясаланы биргән. Куръандагы шу тә Руд кауы кале сәлам яшәгән каумларны халак иткән. Инде бу икенчесе болды. Эш гынахның беренчесе аңдыра кеше үтергән өчен үлем җазасы һәм икенчесе бу никахта булган килү зина кылу. Улим үлем җазасы менә каралган шариат. Һәм өченчесе диннән чыгу. Ягъни диннә чыгу мөртәт булу, вирастон икенче төрле әйткәндә. Әйе. вафатыннан соң Абу Бәкр Сиддик кылыч

Ислам мен тошлаган киши ул зур улуғи наслар қошында. Ия, ул шуңа күрә үтү, үлем җасана каралган. Хақиқатта шариғатибез дә билгеләнгән. Имам Ахмад, Имам Малик, Имам Шафии хәзрәтләре рахималлаһ таалайһи аларға шушы диннә чыккан кишиләрне бер нинде бес прикосновный аларга сразу үлем җасы каралган дип әйттләр. А Имам Агзам Абу Ханифа рахималлаһ таалайһи тә өндә дә турмәгә үтертәләр ди. Төрмәгә утытканнан соң аңа тәкъдим итле ислам турында ла илаһа илля калимасын әйтүен тәкъдим итле. Әгәр инде ул ла калимасын әйтүен баштарса, үзенә юлында кадгый никтырса, юк, диңгә кайтмыйм, исламны кабул итмим Имам Абу Ханифа хәзрәтләр фикринчә аңа да үлем җазасы каралган. Менә без да билегә тиеш мохтарам җамаат Менә бу Пиғамбар салаллаһу алейһи ва саллям қиямат диде. Кеше иртән мөсөлман булып торорды, караватыннан аяк басар җиргә. Һәм кишке инде кафир булып диннә чыгарды. Шулай ук кичле мөсөлман булыр, кичле иртен инде кафир булыр Аз гына акчага динне сатар, динне сатар ди, мөртәт булыр, диннә чыгар. Шул вакыт җитми торып, кыямат көне җитмәс ди. Кызганыча бүген көндә без күрәбез аны җәмәгате. Мөслимин, кызганыча каршы без шуның тире бүген көндә ради Сасы дүния малы үшін, шушы шеркей қанатына тұрмаған, дүния малы үшін біз дин сатабыз, ауызы біллә. Мұсылманнар бүгін дин тұтқан, ислам дейінде бар, мәшетке юрган, намаз ұқыған, қашанды тұрмышы, қиық-миық болған, шат кей болған, қай байлыққа байып кеткен, Аллахын ташылаған, Аллахын ұтқан. Ей қардашым, ұнытма месіңа бір ғылату истин айтам. Бай да, ярлы шағыңда Аллах тәсәріне сен тәрбе Хәзер дә син тәрбия кыла, ашата ишертә. Аллаһның вагъдасы хак, ул үзгәрмәс. Сине Аллаһ Таала башаңда да ашата һәм ярылышаңда карый. Нигә син Аллаһ Таала хиян итәсең? Аллаһ сине бер көн, бер көн, бер мезгил, бер сагать булса, бер минутка сине ялгыз қалдырған булдымы? Диннән чыгучыларга әйтәм мин моны. Шушы фасы алданып, ислам дин ташлаучыларга, бәхетсез кишләргә әйтәм мин моны. Чөнки ислам диннән 85-нче аят хатырын багышмаса Али Гымара сурасында Алла Таала ислам менен башка кишини ихтияр кылса дей, ислам менен башка дин дей. Бу киши дей, кыяматта убыт та хасратта болашак дей. Бу киши жаханнамга сайладың мы жаханнам утун, мүртәт болуп, ай мүртәт болуп, чыгып, шушы дүйнөдө вакытта, шушы сасы дүйнөнүн малына алданып, шерки каната турмаган, шуңа алданып, сен ушуну ихтияр Шуңа күрә дә Ислам шариатында нәшушы диннә чыгучыларга ягъни мürtәктләргә үлим җәзасы дигә каралмый дип мохтарам җәмәгатьлеребез белән. Әйе, яхшырды, тормыш яхшырды. Кызыңа чагыршы Исламны кабул итеп иманы имансызлык булып, шушы дөнья малына алданып, шайтан басасына бирелеп, бүгенкиндә күнде, моң хадис тә әйткәнчә, пең барбыз, булыр, кешегә кәфир булыр. Мисл мәбүр итенә кафир булыр дие. Дин төтөчен мыс формадар, дин яшәүчеләр арабызда да җитәрлек. Аллаһ Таала хыбаны үлем килгән ши Шушы сасы дөнья мәллен мәңгелек ахирет тормышын шушы сасы дөнья мәллен сатмасынлар иде. Аллаһның хидйәткә күндерсә, Раббым, үзебезне шуллар җиңлеснән кылмаса иде, Раббым Аллаһ.

біз долы жын утар гел, ва қалу самигна у атағна, ғу храна ка Раббана вали келмасыр. Біз Аллаха Тавриларин сурзу ішиттик, ам Аллахта бойсындык, биттик, гитті. Инди дарисы бізді ахрандар шуан етасы кіле, біна бо жиниятларни кылған кишларге, яңни, кишу тирсі хуақсызға, никахында була тирб, зина кылса, никахында болған кісі яғни һәм шулай жоқ диннен шықса бұл біз өзіміз баш баштақ рәуішінде самостоятельно өзіміз тілеп оларға біз жаза бере тиіс түгел фақат бере әмирл муминин иә болмаса қазый қазый деген сол шариғат судьясы шариғат қазый хүкім шығарғанда сонда бұл ғамәлдар тұрмысқа ашырылады егерде біз шұны істейміз екенбіз алла біз гүнаһлы боламыз Шеки без касәтүгел, безгә андый статусы берилмәгән, безгә андый полномочие берилмәгән, бу шундый статус полномочие бирелгән казылар шушы hüküm şоралар. Инде дәресебезне tamamлар шундый тәсикле, шушы дәрестән яш шушы безгә нинди үрнәк, безгә нинди файда барсаң. Бересе, шушы хадисени тикшербез дә бит. Kişilerini Müslüman cemiyeti болып yaşarga ündü. Rabbimiz. Ayrılmazka, dinine çıkmazka. İkincisi, şu şey üç cinayetke nefret uyata. Yani nikahı bulatırıp, şiit illerge, şiit hatınlar var, hatınlar yürüp, uleytken hatınlar illerge, nikahını da bulatırıp, şu şey Allah günahlı işlevçilerge nefret uyata. Şolay bu hadis. Şimdi ise Allah'a kurata Аның бөтен нәрсәне күрүен белдерә. Чөнки мохтарам җәмәгатьнең мөслимин нәрсә генә шәсәк тә бутырмышты, Аллаһ Таала безне күреп карап тора. Бер дә карашы хиттә хиттә калмый. Безне эшне нәрсә тә. Бүтәсе күрә Аллаһ Таала. Тузан бер тигендә күрә, улысын күрә. Шулай ук исламда язалау тыю сүрәтендә була. Яны исламда язалау худуд бирү, була. Аларның максаты ислам дининде җинаятларны булдырмау, җәнг уятны саклап калу. Менә әгәр дә кешегә шушы язалар бирелмәсә, кеше бит хаксыга күшүлтерде, аңа бер нинди яза юк. Тем хас мәрне ал. Без ул Шулай. Әгәр дә ислам шаригаты буенча менә шушы урлаган өчен тотылдың, шидер динардан 25 артып китте, урлаган шушы малын, малын, улның кисәләр, Әйе. Шуның жазаны алсаң, әйе, кулың, кулың да төләсәң, шулай кеше үтергән өчен сине үтерсәләр, мәрхүмнең якыннары, шулай диннә чыккан өчен, мөртәт вирастын булган өчен сине шатырып, әйе, үтерсәләр, үлем җастарса, уйланыр идең. Ә кызганча каршы без ислам шариаты буенча яшәйбез, Аллаһ Таала җаваты. Әгәр дә кеше ислам дине буенча, ислам шариаты буенча Аллаһ Таалянең канунлары белән яшәсә, кеше бу дөньяда

Әлемләр бу мәйткән ташлан бәрип атып үтүрләр дә зина өчен тотылды икән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям заманда булган бу. Хәзер анда да инде исламның күп илләрендә, ислам гараб илләрендә бу законнар инде туктатылган, ялар эшләнми. Шуларсыз бу бик сирия кулланыла. Яни үлем язасы карап Аллаһа яза Алар. Бу пәйгамбәр заманда булган. Бу бу законнар dürüstlüге токтатылса да бузақуннар dürüstлүк ул дегенни айтып үтерләр. Алар дөрес. Аллаһ тарафыннан безгә әмер итгән пәйгамбәр салассамыга пәйгамбәр пәйгамбәр безгә ислам дин шариатны алып килде. Аллаһ субханаху ва тааля, ғәзабеҗел, Мөхәммәд ғәлиссам мәтна, тәвфиқ инсап илеп, Аллаһ кеше кешенең хатынына я булса кешенең ирен кешенең кул сузып күңел сузулардан харам юл белән зина юлына керүләрне сакласа иде шулай алла субханала таала зәвәҗәл шушы мөртәт вера астуми булып ислам биленә чыгып мәңге жәһәнәмә жәһәннәмә сакласа иде раббтан балам чөнки ислам дине ашағына фәкать кеше уттан мәңге жәһәннәмә котыла һәм мәңге жәннәткә керә إن شاء الله الله سبحانه وتعالى وجل خير بشر نصيب أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم